Үзәк дәваханәсендә бүген 700-дән артык ак халатлы медицина хезмәткәре сәламәтлек сагында тора. Бүген рәхмәт сүзләре, изге теләкләр аларга юлланды. Залда кеше сәламәтлеген кайгыртуга багышлаган йөзләрчә табиб, шәфкать туташлары, ветеран хезмәткәрләр, ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәрләре утыра. Бәйрәм кунаклары арасында еллар дәвамында тәҗрибә туплаганнары да, әле бу системада яңа гына эшли башлаучылары да бар. Тәбрикләү сүзләре исә барысы өчен дә яңгырый. Бик зур рәхмәт барыгызга да хезмәтегез өчен. Киләчәктә дә мотор итеп эшләргә, үзебезнең Зәй халкына мотор итеп хезмәт итәргә, киләчәктә дә сезгә уңышлар телим, һәрберегезне котлыйм, бәйрәм белән, с праздником. Сәхнәгә бер артлы медицина хезмәткәрләре бүләкләнүгә чакырыла. Хезмәт алдынгыларына, күп еллар эшләүчеләренә мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырылды. Тантана район үзешчәннәренең матур чыгышлары белән үрелеп барды. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.